إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча улуглауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тақвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, сезләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде, һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәрбез Мухаммадны саллаллаһу алейхи ва саллям галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрде. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Без сине галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрдек ди. Шулай ук пәйгамбәрбез Мухаммадның саллаллаһу алейхи ва саллям әдәбе, әхлагы кешеләргә һәм кешеләрдән соң хәтта хайваннарга да мәрхәмәтлелек һәм шәфкатьлелек булды. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Фабима рахматин миналлаһи линта лахум, ва лау кунта фаддан гализал qalbi ланфадду мин хаулик." Аллаһ рәхмәте белән син аларга карата йомшак булдың. Әгәр дә дурфа, каты бәгырьле булган булсаң, алар синнән һичшиксез качарлар иде, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Әйе җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз кеше күңелен шулай барлыкка китергән. Кеше күңеленә йомшаклык үтеп керә, кеше күңеленә ягымлы сүз үтеп керә. Дурфа, тупас булмау таләп ителә. Һәм бу һәрбер кешегә ошый. Һәрбер кеше моны ярата. Һәм бу сыйфатлар, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәрбез Мухаммадның сыйфатлары иде. Һәм пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең күркәм холыклары белән кешеләрнең күңелләрен яулады. Һәм үзе дә әдәп әхлакта иң югары үрнәк булды. Аллаһ Раббыбыз, Аллаһ илчесе пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Дөрестлектә мин күркәм холыкларны камилләштерер өчен җибәрелдем" дип әйтә. Ягъни кешеләр арасындагы булган начар әдәпсезлекләрне, начар күренешләрне, кешеләр арасында булган шушы ямсыз күренешләрне битерер өчен һәм аларда күркәм холыкларны ныгытыр өчен җибәрелгән Аллаһ илчесе. Һәм аңа Аллаһның иң күркәм салаватлары һәм иң камил сәламнәре булса иде.
Һәм Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аның кешелеккә җиткерә торган уй фикерләре, кешелеккә җиткерә торган вазифалары ул гына түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ илчесе безгә кешелеккә тагын берничә әйберне сакларга, ныгытырга дип гомерен сарыф итте һәм безгә күрсәтте. Һәм Аллаһ Раббыбыз өстенә йөкләгән җаваплылыкны үтәде. Һәм галимнәр әйтәләр, әгәр Аллаһ илчесенә иңдерелгән Коръән аятләрен, хадисләрне һәм шәригать кануннарына карасаң, Аллаһ илчесе һәм Аллаһ Раббыбыз һәм аның илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям 5 әйберне сакларга әмер иттеләр. 5 әйберне. Ул кешенең динен саклау, кеше җанын саклау, кан кыюдан ерак туру, ул кешенең малын саклау, кешенең вөҗданын саклау, честь человека дип әйтелә ул русча, һәм 5-нчесе кешенең акылын саклау. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә күп аятләрдә безгә иманлы кешеләр булырга куша. Мөселман булып, Аллаһка буйсынганнардан булырга әмер итә. Аллаһ Раббыбыз biz һәр вакыт укый торган аятта әйтә: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." И иман китергән бәндәләр, хакыйкый тақвалык белән Аллаһтан куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез диде. Ягъни тормышыгызда нинди генә авырлыклар булмасын, нинди генә кайгы хәсрәтләр килмәсен, динеңне сакла ди. Иманыңны сакла ди. Бу дөньяда, бу вакытлыча булган фани дөньяда соңгы сүзләрең иман сүзләре булсын дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә ашамыйча яшәп була, мөхтәрәм җәмәгать. Аш килеш йөреп, мәсәлән, әйме, каты ипи ашап йөреп була. Матур киенмичә, ямсыз киемнәр белән йөрергә була. Җәяүдә йөреп була, машина булмыйча, нитмичә йөрергә була. Хәтта җәмәгать, элек әби бабайларыбыз землянкада яшәгәннәр, шундый җимерек йортларда яшәгәннәр, и ничего, исән калганнар. Әмма ләкин мөхтәрәм җәмәгать, имансыз килеп яшәп булмый. Ни өчен? Чөнки безнең бит әле вакытлыча дөньядан соң мәңгелек килә торган ахират бар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ сакласын, әгәр дә шул ахираткә аяк басканда иманың булмаса, Аллаһ Раббыбызга ышанмасаң җәмәгать, ничек гомерең алга таба булыр микән? Шулай ук пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям икенчесе хакында, ягъни кешенең җанын саклау, кан кыюдан ерак булу дигән әйбердә Аллаһ илчесе әйтте: Кыямәт көнендә Аллаһ каршында сорау алу башлангач, иң беренче итеп кан мәсьәләләре хөкем чыгарылыр дип әйтә. Кан мәсьәләләренә хөкем чыгарылыр. Ни өчен үтерде? Ни өчен үлде? Ни өчен канын кыйылды? Дип Аллаһ Раббыбыз иң беренче иттереп менә шул низагларны шишәчәк, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ Раббыбыз да Коръәндә әйтә: "Ва ман яqtul муъминан мутааммидан فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما." Аллаһ Раббыбыз әйтә: Кем минне белә торып үтерсә, аның җәзасы мәңгелек җәһәннәм дип әйтте. Аллаһ аңа ачуланыр, аны ләгънәт кылыр, һәм аңа зур газаплар әзерләр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, кан кую бик тә хәтәр булган мәсьәлә. Һәм динебез, шәригатыбыз кешенең җанын саклау, кешенең канын саклау өчен җибәрелгән шәригать булып тора. Һәм шулай ук каны белән бер рәттән кешенең малы, кешенең вөҗданы, аның ак исеме дә ул башка кешеләргә харам булып санала. Аллаһ илчесе саубуллашу хаҗында, Гарафа үзәнендә булганда әйтте: "Дөрестлектә сезнең каннарыгыз, сезнең байлыкларыгыз, сезнең вөҗданнарыгыз бер-берегезгә харам булды. Бу аның харамлыгы бу көн харамлыгы кебектер" ди. Ягъни хаҗ вакытында, Гарафа көне, һәм аның харамлыгы бу ай харамлыгы кебек, ягъни Зулхиҗҗа айы харам булган ай, һәм аның харамлыгы бу шәһәр харамлыгы кебектер ди. Ягъни Мәккә тирәләре харам җирләре, менә һәммәсе дә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ каршында харам булып торалар. Шуның кебек
безнең каннарыбыз, байлыкларыбыз, вижданнарыбыз да бер-беребезгә харам булып санала. Һәм шуңа күрә хаксыз рәвештә кешенең бер тиененә дә керергә ярамый. Хаксыз рәвештә аны бер генә гади сүз белән дә кыерсытырга, кимсетергә ярамый. Һәм инде әгәр дә кеше моны эшләсә, Аллаһ каршында җавап тотачак. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә бу гөнаһлардан сакласа иде. Һәм иң соңгысы, ягъни динебездә 5 әйберне сакларга диелгән 5нче әйбер ул мөхтәрәм җәмәгать шәригатебездә акылны саклау. Акылны саклау булып тора. Әйе җәмәгать, акыл Аллаһ Раббыбызның кешегә биргән зур бер нигъмәте. Кеше хайваннан нәрсәсе белән аерыла? Хайван да ашый, хайван да эчә, хайван да хаҗәтләрен үти, әмма ләкин кеше Аллаһ Раббыбыздан бирелгән акылы бар аның. Ул айыра ала, кайда аклык, кайда каралык, кайда хаклык, кайда наданлык, кайда адашу. Һәм шуңа күрә фикер йөртү сәләте ул җәмәгать кешене төрле җәнлекләрдән айырып торды. Һәм шуңа күрә булар һәммәсе дә уйлау, фикерләү, уйлый белү, булар һәммәсе дә акылыбызның эшчәнлеге сәбәпле булып тора. Һәм шул исәптән динебездә акылны бутый торган, акылны исертә торган, айык акылны бетерә торган бөтен әйбер харам булып санала. Ягъни шушы айык акылны исертә торган, айык акылны бетерә торган бар нәрсә харам булып санала. Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Я айюхаллазина аману, иннамал хамру вал майсиру вал ансабу вал азлам риджсун мин амали шайтани фажтанибух." Эй иман китергән бәндәләр, хамыр ишемлекләр, кумар уеннары, азартный уеннар һәм таш путлар, күрәзәчелек итү уклары һәр берсе шайтан гамәлләреннән булган пычраклардыр. Алардан сакланыгыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: һәр бер исертүче әйбер хамыр булып санала ди. Хамырның хөкеме һәр беребезгә дә мәгълүм, ул абашык харам булып санала. Ягъни нинди генә әйбер уйланып чыгара алмасын, нинди генә әйбер барлыкка килмәсен, ишемлек мул, кипкән үсемлек тамырлары булсынмы, тузга ошаган матдәләр булсынмы, әгәр алар исертәләр икән, әгәр дә алар акылны бутыйлар икән, хамыр хөкемендә булалар. Хамыр һәр беребез беләбез иң зур гөнаһларының берсе булып тора. Һәм шуңа күрә беркем дә әйтә алмый. Коръәндә бит спайслар турында бер әйбер дә әйтелмәгән. Димәк, аны ярый. Анаша турында бер әйбер дә әйтелмәгән. Хәтта насвай хакында да әйтелмәгән. Димәк, ул ярый дип әйтүчеләр бар. Бу абашык адашу мөхтәрәм җәмәгать. Абашык адашу. Булар һәммәсе дә харам булып санала. Аракы кебек, шарап кебек һәм башка алкоголлы исерткеч эчемлекләр кебек харам булып санала. Һәм Аллаһ илчесе безне менә шушы барлык матдәләрдән дә безне кисәтте. Аллаһ илчесе пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Хамырны даими рәвештә эчүче җәннәткә кермәс" дип әйтә. Кем ди даими рәвештә шушы эшләрне кулланса, хамырга батса, җәннәткә кермәячәк дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы төрле матдәләрдән, сыйыкчалардан, тузлардан сакланырга тиешбез. Һәм бер генә кемдә ул Коръәндә әйтелмәгән, хадисләрдә килмәгән, ул макрух, ул фәлән, ул төгән дип ул иҗтиһад кылып бирергә тиеш түгел мөхтәрәм җәмәгать. Абашык адашу бу. Һәммәсе дә булар хамыр булып саналалар. Шул исәптән акылга тәэсир итә торган күрәзәчелек, шайтани эшкөрүләр, сихерләр, булар һәммәсе динебездә катгый тыелган гамәлләрдән булып санала. Коръәндә Аллаһ Раббыбыз сихер сәбәпле ди, ир белән хатын аерылырга мөмкиннәр ди. Сихер сәбәпле кешегә зыян салырга мөмкин дип әйтә. Бакара сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Шайтаннар өйрәнделәр сихерчелек гыйлеменә һәм ир белән хатынны ничек аеруга, ләкин алар бер кемгә дә Аллаһ рөхсәтеннән башка зыян сала алмаслар" дип әйтә. Ягъни Аллаһ Раббыбыз шушы сихерләрнең чынлап та кешегә зыян сала алалар дип әйтә. Ягъни алар кешегә начарлык китерә алалар дип әйтә. Әмма ләкин Аллаһ Раббыбыз нәрсә дип әйтә? Аллаһ рөхсәтеннән башка зыян сала алмаслар дип әйтә.
Димәк, үзеңне сихердән саклыйсың килә икән. Димәк, үзеңне бозымнардан саклыйсың килә икән. Кемнәргә мөрәҗәгать итәргә кирәк? Кемнән сорарга кирәк? Кемгә ялварырга кирәк? Аллаһ Раббыбызга ялварырга кирәк. Һәм Аллаһ Раббыбыз сихерчеләр турында 2нче аятында әйтә: "Ва ла юфлиху ас-сахиру хайту ата." Сихерче кайда гына килсә дә уңышка ирешмәс дип әйтә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, хәтта сихерченең хөкеме Аллаһтан аңа нинди җәза булачагы билгеле, мөхтәрәм җәмәгать. Ул мәңгелек җәһәннәм. Аллаһның ләгънәте газабы, чөнки ул сихерне бер үзе эшли алмый. Сихерне эшләгәндә аңа җиннәр һәм шайтаннар ярдәм итә. Ләкин җиннәрне һәм шайтаннарны үзенә буйсындырыр өчен ул зур күферлекләр эшләргә тиеш. Һәр бер сихерче, әгәр дә шайтаннар, җиннәр ярдәменә мохтаҗ булса, ул аларны буйсындырыр өчен зур һәм куркыныч күферлекләр эшли. Мисал өчен, Коръән аятларын җыртып аягына киеп бәдрәфкә керүләре, мисал өчен шайтаннарга, җиннәргә сәҗдә кылулары һәм башка төрле шушы пичраклар, башка төрле шушы күферлекләр. Һәм шуңа күрә галимнәребез әйттеләр, сихерчеләр ди тәүбәгә килмәсләр дип әйтә. Күферлектә бик еракка киткәннәре өчен ди. Һәм тарих дәвамында әгәр дә карасак, сихерчеләр арасында тәүбә итүчеләре бик әзе генә тәүбә итәләр. Бик әзе генә. Күпчелеге ничек яшиләр, ничек тормышларын алып баралар, шул килеш үлеп китәләр дип әйтелә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, безнең галимнәребез әйтә, сихерчелек белән мавыгу күферлек дип әйттеләр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм сихерче кешенең акылын бутый, аңа зыян итә һәм тормышына кайгы китерә. Хәтта Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аны сихерләделәр. Бер яһуди булган сихерче сихер ясап, Аллаһ илчесенә шул хәтле зыян китерде ки, ул бер ай буена нинди дә булса эшне эшләдем дип уйлап, чынлыкта эшләмәгән була. То есть аңа инде ему казалось, что он что-то сделал, а на самом деле этого не было. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребезне дә сихерләделәр. Һәм шуңа күрә шәригатьтә сихерче хөкеме инде билгеле булса, шулай ук сихерчеләргә барудан һәм аның сүзләрен тыңлаудан динебез катгый тыя. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, иң зур үлем гөнаһлары 7 дип әйтте. Ягъни иң зур булган, иң Аллаһ каршында иң бәхетсез булган, үлемгә китерә торган 7 гөнаһның берсе дип әйтә, ул ди Аллаһка тиңдәш китерү һәм сихерчелекне атады. Сихерчелек Аллаһка тиңдәш китерү кебек зур гөнаһлардан булып санала. Һәм сихерчелек белән бер рәттән күрәзәчелек, төрле шомлы эшкерүләр дә булып тора. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, кем күрәзәчегә барса, аның 40 көн буена намазы кабул булмас дип әйтә. 40 көн буена намазы кабул түгел ди. Ягъни намазының фарызлыгы өстеннән төшми, әмма ләкин намаздан бер әҗере дә булмый аңа. Бер әҗере дә язылмый. Һәм икенче бер хадистә әйтелә, кем күрәзәчегә барып, аның әйткәннәренә ышанса, Мөхәммәдкә ингән әйберләргә күферлек күрсәтә дип әйтелә. Һәм уйлап карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, ышану гына түгел, хәтта күрәзәче янына бару да ул динебездә зур гөнаһларның берсе. 40 көн буена намазы кабул булмас. Кем генә соң үзенең 40 көне белән, 40 көн намазы белән җиңел генә инде бирә ала, җиңел генә калдыра ала. Бармы арабызда андый кешеләр? Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бик тә кызганыч, халкыбыздан, кардәшләребездән, якын булган дусларыбыз, танышларыбыз, якыннарыбыз шушы күрәзәчеләргә барудан ширканып тормыйлар. Ә бит татар халкында да күрәзәчегә бару зур гөнаһларның берсе һәм кайгы булып саналган. Хәтта әйтемдә әйтелә, күрәзәчегә барма, башыңны кайгыга салма дип әйтә. Әйе, мөхтәрәм җәмәгать, кем күрәзәчегә бара, аның бу дөньяда да кайгысы булыр, һәм аның ахирәттә дә кайгысы булыр. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә моннан сакласын. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, тагын да кабатлап әйтәм, йөрмәгез сихерчеләргә, йөрмәгез күрәзәчеләргә, үзегезне Аллаһ ачуына һәм аның газабына илтмәгез. Һәм әлбәттә бу да әйтеп үтәргә кирәктер, хәзерге вакытта бик
күп төрле аңлашылмаган сәер эшкерүләр таралды. Фәлән районда, фәлән авылда шундый бер әби бар икән, шундый бер бабай бар икән, янәсе эшкерә, янәсе дәвалый, янәсе фәлән төгән. Хәтта бу хакта Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәттән сорадылар. Менә ди фәлән авылда ди бер әби бар ди, бер бабай бар ди. Аның файдасы бар микән дигәч, Җәлил хәзрәт әйтә: "Әйе, әлбәттә бар ди. Башта үзенә йорт салды ди, аннан соң хәзер кияүенә йорт салып ята" дип әйтә ди. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Җәлил хәзрәт әйтүенчә, алар һәммәсе шарлатаннар. Алар һәммәсе кешедән акчаны җыеп, баю ягын гына карыйлар. Кешеләр сукыр булгандай, аларга ияреп, сүзләрен тыңлыйлар, пенсияләрен, акчаларын калдыралар. Һәм инде Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә шушы адашулардан сакласын, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә ушбу сихерчеләргә, ушбу күрәзәчеләргә, аларның яулык кигәннәренә, аларның түбәтәй аксакал үстерүләренә без җәмәгать алданырга тиеш түгелбез. Әгәр дә ул Коръән белән түгел, башка әллә нинди аңлашылмаган әфсен-төфсеннәр белән, әллә нинди беленмәгән, динебездә хак булмаган әйберләр белән дәвалый икән, аннан сак булырга тиешбез. Һәм исебездә тотырга тиешбез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтүенчә, сихерче янына барсаң гына инде 40 көн намазың юкка чыга, кабул булмый дип әйтә. Һәм әгәр дә әйткән сүзенә ышансаң, ул җәмәгать инде пәйгамбәребезгә ингән әйберләргә күферлек күрсәтү дип әйтелә. Һәм шуңа күрә кемнең кайгысы бар икән, кемнең проблемалары бар икән, бер Аллаһка мөрәҗәгать итсен. Кемнең хаҗәте бар икән, бер Аллаһка ялварсын. Кемнең бурычы бар икән, бер Аллаһка дуга кылсын. Кемнең шире бар икән, бер Аллаһтан шифа сорасын. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Әммән юҗибул муттарра иза да'a". Кем генә соң мохтаҗ кешенең дугасына җавап бирә дип әйтә. Аллаһтан башка кем генә соң андый ярдәмне күрсәтә ала? Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә Ибраһим алейһиссалам сүзләрен китерә. "Аллазии халакани фахуа яхдин". Галәмнәрнең Раббысы мине барлыкка китерде һәм мине туры юл белән алып бара. "Валлазии ют'имуни ва юсқин". Һәм ул мине ашата һәм эчертә. "Ва иза маридту фахуа яшфин". Әгәр дә мин авырсам, ширләсәм, ул мине дәвалый, ул миңа сәламәтлек бирә. "Валлазии юмитуни thumma yuhyin". Һәм ул миңа үлем китерә һәм аннан соң мине кире терелтә. "Валлазии атмa'u ан yaghfira li khati'ati yawm ad-din". Һәм мин кыямәт көнендә минем гөнаһларым гафу ителер дип өметләнәмен дип әйтә Ибраһим алейһиссалам Шугара сүрәсендә 78-82 аятларында. Һәм Аллаһ Раббыбыз шулай ук икенче бер аятта әйтә: "Ва qala rabbukum ud'uni astajib lakum". Раббыгыз әйтте: "Миңа дуга кылыгыз, миңа ялварыгыз, һәм мин сезгә җавап бирермен" дип әйтә. Һәм Коръәндә шифа булганлыгында әйтә: "Ва нуназзилу минал Qur'ани ма хува шифаa'у ва рахматун лил муъминин". Без Коръәндә мөэминнәргә шифа булган һәм рәхмәт булганнарын индерәбез дип әйтә. Коръәндә шифа бар, Коръәндә рәхмәт бар дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә һәммәбезне дә адашудан сакласа иде, һәммәбезне дә наданлыктан, күферлектән сакласа иде, төрле бәла казалардан ерак тотып, бары тик үзе риза булган хәлдә кыямәттә Аллаһ Раббыбыз каршына бассак иде, һәммәбезне дә җәннәт әһелләреннән кылсаң иде. Амин я раббал аламин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.